Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Курмаевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Альбеков Рафик Исмаил улына юллыйбыз. Бүген 4 март көнне ул үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Разия Ханафиевна, кызы Илмира кияве Гаяз, кызы Дания, улы Раил килене Галия, кызы Раилә кияве Шамил, аныклары Динә, Алисә, Раил, Гүзәл, Илнур, Альбина, Камил, Амин, аныкчалары Айрат, Лия, Рафаэль котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1942 елны илебез күге өстендә сугыш афаты кара болыт булып капланган чакта күп балалы гаиләдә 6нчысы булып безнең яраткан газиз кешебез якты дөньяга аваз салган. Анардан соң әле гаиләдә тагын 2 бала туган. Барысы да алар сугыш чоры балалары рәтендә күп авырлык, газап, михнәт күреп үскәннәр. Кызганычка каршы 1947 елны гаилә башлыгы бабабыз үлеп китеп, әбиебез шушы 8 баласын күкрәгенә кышып ялгыз кала. Ни кадәр аңа авыр булганын үзе генә белгәндер. Әмма ул сынмый, сыгылмый, һәм бер ялгызы балаларын үстереп, олы тормышка бастырырга үзендә көч таба. Әтиебез мәктәпне тәмамлап Самара шәһәрендә электрик һөнәрен үзләштерә. Аның 5 бер туганы шәһәрдә калсалар, әткәй туган авылга кайтырга карар кабул итә. 1967 елны ул үзенең тормыш иптәшен, әнкәебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне 4 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Безне барыбызны да укытып, белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Әткәебез безнең иң әйбәт, иң акыллы, иң тырыш, иң булдыклы, иң гадел әтиләрнең берсе. Аның хезмәт сөючәнлеге дә таң калдыра. Бар гомерен намуслы хезмәттә тимер юлда эшләргә багышлап, шуннан ук лаеклы ялга да чыга. Атаклы тимер юл эшчесе исеменә һәм күп тапкыр рәхмәт хатлары, почет грамоталарына лаеклы була. Әти белән әниебезнең тырышлыгы аркасында без мәхәббәт һәм хөрмәт тулы гаиләдә үстек. Бүгенге көндә инде барыбызның да үз гаиләсе, балалары, хәтта Эльмира белән Даниянең үз уныклары да үсеп килә. Әлеге елның матур җәендә әти белән әнинең бергә гомер кичерүләренә дә 55 ел тула. Зибәрҗәт туйга ирешү ул олы бер биеклек алу дигән сүз. Бүгенге матур картлык көннәрен алар уллары Раилның гаиләсе янәшәсендә каршылыйлар. Мин кызлары Эльмирада аларның өйләренә каршы яшим. Аллага шөкер, һәр көн аларны күрә алу бәхетен татыйм. Кызлары Дания Николаевкада, Раилә Тольяттида яшәсәләр дә барыбер еш кына туган якка кайтырга ашыгалар. Көненә берничә тапкыр шалтыратып хәлләр белешәләр. Олы яшьтә булуына карамастан әткәй һаман да хуҗалыкта ярдәм итә, яратып, оныклары белән аралаша. Без Аллаһы Тәгаләгә әткәебез өчен олы рәхмәт укыйбыз. Бүгенге көндә якты дөньяда әткәйнең бер туганнары арасында энесе Якуб һәм Самара шәһәрендә сеңлесе Равилә генә исәннәр. Алар да безнең изге теләкләргә бик теләп бүген кушылалар. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла. Аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Тирәнрәк уйлап карасак, әти бит ул әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә чын гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган, яраткан бабай да. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп олыгайды. Гомерләре көзенә кергән газизыбызны бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакайыбыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп үбеп калабыз синең кулларны.
Яшә әтием, бер дә картаймалы. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Авырлыклар тоса тормышта киңәш сорап сиңа киләбез. Дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне алдан беләбез. Ташып торсын күңелләрдә һәр чак яшәү дәрте, мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм иртәсен. Кадерле Рафик Исмаилович, алгы көннәрдә дә хатыныгыз, балаларыгыз, онук һәм онукчаларыгыз мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Шын күңелдән сезнең хөрмәткә яңгыраган теләкләргә кушылабыз. Сезнең гомерегездә нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә эшләр башкарылса да, алар сезгә тик шатлык китерсен. Барлык уй теләкләрегез, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез һәм бәхетле яшәгез. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, ирәтең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен, шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем, мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем, кадерле кешем минем. Озак яшә